Şeşke atkan şoqlarımda yanıp soldum. Bu dünyаны ağartam deb sabıy buldum. Onun əsərlərində vatanı, xalqı üçün yanıp yaşağı, dünyadağı xəllərgə bitaraf bulmağı aşıq şağıla. Ol, Tatar һәм Башкорт халыкларының ортак шагыйре, язучысы Мәҗит Гафури. Әдәби хәзинә тапшыруында аның иҗаты белән якыннан танышырбыз. Мәҗит Гафури 1880 елның 1 августында Уфа губернасының Әстәрлетамак өязе Җелем Каран авылында хәлфә гаиләсендә дөньяга килә. 7 яшендә авыл мәктәбендә, соңыннан Үтәш белән Кыйышка авылларындагы мәдрәсәләрдә белем ала. 1898 елда Троицкидагы Рәсүлия мәдрәсәсендә, 1905 елда Казанга килеп Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый башлый һәм 1906 елда Уфадагы Галия мәдрәсәсенә күчә. 1909-12 елларда Мәҗит Гафури бары язу эше белән генә шөгыльләнә. Инкыйлабтан соң Уфада төрле газета редакцияләрендә эшли. Башкорт теленең язмасын булдыруда катнаша. Шул ук вакытта Кара йөзләр, Тормыш баскычлары, Шагыйрьнең алтын приискасында дигән повестлар, Кызыл йолдыз пьесасын, Эшче операсының либреттосын яза. Балалар өчен шигырь һәм хикәяләр иҗат итә. Әдип 1934 елда вафат була. Беренче рус революциясе Мәҗит Гафуриның тормышка карашын үзгәртә. Ул замана күтәргән проблемаларның кайбер якларын үзенең әсәрләрендә чагылдырып һәм азатлык хәрәкәтенә ялкынлы теләктәшлек күрсәтеп әдәбият мәйданына килә. Әдәбият кичәсен башлыйбыз! Мәҗит Гафури! Йөзәбез шаулаган тау-тау кебек дулкынлы диңгездә. Барабыз зур караплар арасыннан шулай без дә. Үтә һәр бер минут курку белән өмид арасында. Җилисә кайсы яктан бу караплар да бара шунда. Түгел мәгълүм, бара торгач бәрелерме булар ташка, китәрме бәгъзесе өскә, китәрме бәгъзесе аска. Хәвеф зур, куркыныч арта. Үлем алга килеп баскан. Халыкның язмышы шишелеш вакыт гаять якынлашкан. Ирек юк, нәкъ уенчык төсле язмыш уйната безне. Якабыздан тутып бер тарта, бер читкә ата безне. Мөкаддәс яшь, мөкаддәс кан. Китәрләрме булар юкка? Я булмаса ирештерерме безне мәңге шатлыкка? Мәҗит Гафуриның февраль һәм октябрь революцияләре арасында иҗат иткән әсәрләре безнең классик поэзия белән совет поэзиясен тоташтыручы буын булып тора. Аның иҗаты социалистик реализм поэзиясенә килеп тоташа. Әсәрләрендә кеше образы гәүдәләнә башлый. Син кем белән, Мәҗит Гафури? Мондамы? Үзем генә бугай. Син эшче крестьяннар беләнме? Мин һәр вакыт гади эшчеләр гамын җырладым. Җырладың? Певец нашелся. Син һаман милләтчелегендә катып калгансың. Татар, башкорт, фәлән, төгән, ана телимеш. Без менә ни өчен революция ясадык? Халкыбызга азатлык бирәбез дигән идегез дә. Вот. Bütün dünya revolüциясы дөрләргә тора. Ondan соң инде башкортың да, татарың да булмаячак. Интернационал. Менә безнең төп максат. Мин Кызыл байрак шигырь авторы. Безне ничә 100 ел бетергә җыйнасыз инде. Һаманда исән әле яшибез. Безләрсез халык. Күренеп тора, революцион ситуацияны аңламыйсыз, иптәш поэт. Кто не с нами, тот против нас. Аңлыйсызмы? Кабатлап әйтәм, мин Кызыл байрак шигыренең авторы. Син аны февраль революциядан соң язгансың. Ә менә 18 ел башында. Революцияның язмышы хәл ителгәне ни дип яздың? Менә. Шундай дәһшәтле караңгы бер кичә. Куркынычлы фаҗига баштан кичә.
Бар халық тыңған, фақат ялғыз йөрим. Балқыйм, янам, янып шәмдәй өрим. Гүяки дөньяда ялгыз мин генә, тик миңа иптәш караңгы төн генә. Тик үзем аңлыйм бу төннең дәһшәтен, бик күп эчкәнмен мәхәббәт ширбәтен. Эзлимен шунда улуг җанлы кеше, бар кешеләрдән дә вөҗданлы кеше. Эзлимен тик очратып булмый аны, әйләнеп чыксам да барча дөньяны. Көн булат, һич булмаса юк йолдызы, җиргә бакмый, җылмаеп ак ай кызы. Шатлыгымнан моңлы көйләр җырладым. Нәкъ сабыйдан тәмле йыгладым. Ну, что скажешь? Яхшы укыйсыз. Улуг җанлы кеше имеш. Эзлимеш. Бездә хәзер бер генә улуг җанлы кеше, иптәш Сталин. Мин бу шигырьне язганда аның кем икәнлеген дә белмидем. Мин һәр вакыт күңелем кушканлыгына яздым. Күңел партия түгел, моннан соң партия кушканлыгына язарсың. Язып карадым. Тик Тукай әйтмешли, нинди дәрт белән каләм сызсам кагаз өстенә, чыкмый әүвәлге жүләр, саф яшь мәхәббәт шаткысы. Татар мәктәпләрен яптыгыз, телебезне тыясыз, газеты журналларыбыз берничә генә калдаларында укырлык түгел. Минем сүз кемгә кирәк хәзер, ә? Авызыңны шамала баш, Мәҗит Гафури. Без сине күтәрдек. Бәреп төшергә дә күп сорамабыз. Синең хатының бар бит әле. Зөһрә исемле. Улың так, Әнвәр исемле. Әнвәр паша хөрмәтенә кушкансың билгеле. Пантюркист хөрмәтенә. Гаиләң турында уйла да. Пролетариат интересларына ярый торган произведениялар яз. Гражданнар сугышы чорында иҗатында туган төп мотивларны Мәҗит Гафури илебез тыныч чорга кергәчтә дәвам иттерә һәм үстерә. Шундый мотивлардан иң әһәмиятлесе эшчеләр белән крестьяннар арасындагы бердәмлекне җырлау була. Кара син алга, күрәмсең анда кызыл байракны уялган канга. Көчле эшчеләр күтәргән аны, уялган аңа шаһидләр каны. Хөрлек, тигезлек аның шигары, һәммә байрактан тора югары. Шунда хакыйкать, шунда чын иман. Кузгал эшчеләр, таң калсын җиһан. Иткән тәҗәссем халыкның көче, бу кызыл байрак шуның билгесе. Кара көчләргә каршы торган ул, бирде бу юлда миллион корбан ул. Һәммә кара көч аннан җиңелде, шуның өчен бүген югары эленде. Бүген патша ул бөтен дөньяга, аңа нинди көч каршы торала. Йыгылды инде башка әлемнәр, җиңелде инде залим адәмнәр. Әй кызыл байрак, нур бир җиһанга. Әйдә эшчеләр, алга вә алга. Язучы 1926 елда Кара йөзләр повестен тамамлый. Аның беренче сызмалары 1923 елда ук өлгергән булса да, Мәҗит Гафури аның төрле вариантларын тудырып, озак эшли һәм нәтиҗәдә Совет тәнкыйте тарафыннан хуплап каршы алынган, күп тапкырлар бастырылган әсәр иҗат итә. Мен җиңә бит әйттем. Гайфулла менән алышма ул була күрмәһен дидем.
Bana kadar kaburgalarını halayım, uyduğun üstünde şakir... Qarağıda neye gitti? Көзбер болған, кілет менен құйма. Ләбәйге, кілет менен құйма арасында. Болды. Алима, қадірін айтыр. Мен нең айттым дейді. Өккенер әлі тинен. Бұны бошына. Балаға дегетті. Қадыр атқасына бақтырға өтер. Миңа шитте эшләү берни булмас. Эшкә өйрәнгәнмен яшемнән. Эшче җегетләрнең ризыклары тәкъдир белән читкә чәчелгән. Шигырь, хикәя, повестлардан тыш Мәҗит Гафури либретто да иҗат итә. 1928-29 елларда ул эшче либреттосын язып, милли операга нигез салучыларның берсе булып тарихка кирип кала. Siz işittiniz mi sen? Ne bulgan? Sen opera değil, opera. Kim? Kim tügül indi? Nerse? Operanı bilmez. Onda bir çırlap şeylere, şunu da bilmişsin mi? Nice bilmez ki, Kazan'da 5 yıl eleginde opera oynaganlar. Sen Sonya'nı. Mınsı ikincisi. İşçi. Мәҗит Гафури либретtoсы. Татар дәүләт академия театрында уйналачак. Бигрәк бәхетле инде син, Зөһрә. Ирең әллә нәрсәләр уйлап чыгара. Либреттиме, гыйбреттиме? Либретто. Башына ничек килә дигенә. Башлы шул безнең Мәҗит. Дөрес, бара сүзем дә булышам инде. Эй, синсез булмас, тиргә биткән бит син. Әйтеп торып яздырасың әле. Күрдегезме, татар опера яратмый. Ул аңа ят дип лафырганнар иде. Әшин татарча милли опера булгач ничек кенә яраталар әле. Әле зал тутырып киләләр. Шуңа да бит шуңа. Мәҗиттән татар хөкүмәте шул кадәр үтенеп либретто яздырды да, аны композиторлар, габәшиләр, газизләр белән бергә иҗат йортына җибәрде. Бигрәк акыллы инде безнең Татарстанның җитәкчеләре. Халык өчен җаннарын да кызганмыйлар, валлаһи. Күз генә тимәсен. Күз тия күрмәсен инде ярый. Ярый, сау булыгыз. Опера ул бөек халыкларда гына була. Ağlar vakit başlar aktaranda siz bularsız minem gönlümde işten yollar itken çağda siz bularsız minem dilimde işten Язучының истәлегенә багышлап аталган Гафури районында, туган авылы Җилем-Каранда, хәер, Башкортстанның башка төбәкләрендә дә күренекле шагыйрь, язучы белән чын күңелдән горурланалар. Мәҗит Гафури
абыйдың изге диягендә ихлас сәламләйбез. Биредә мәктәп укучысыннан алып, өлкән яшкә җиткән әби-бабайларга кадәр әдипнең биографиясын, иҗатын яхшы беләләр. Бәләкәй генә үсмер генә Мәшгафри туган ягының табигатына карап укланып утыра. Кадерле балалар, әһел Мәшгафриның шигырьләрен яттан беләһегезме? Бер адым Аллаһ баскан да, әйләнәм мин артыма. Кайда барганда икәнсе, үз Аллаһ баскана. Эй каләм, шатлык менән караңды туп, тәбрик итеп милләтемә язам мәктүп. Бер адым алга басам да, әйләнәм мин артыма. Кайда баскандар икән тип, күз һалам мин халкыма. Шул вакыт мин бик югары, кош кебек осһам әгәр, ә улар һаман шулай баскан урында торһалар. Биредә кендек каны тамган, шактый иҗат юлын үткән шагыйрьнең якты истәлеген саклау, үсеп килүче буынга саллы әдәби мирасны тапшыру төп бурычларның берсе. Әлеге уңайдан күп кенә фәнни, әдәби һәм мәдәни чараларны монда еш үткәрәләр. Безнең мәктәпләрдә аның иҗадын өйрәнәләр. Без үзебез дә аның шигырьләрен укып, аның әсәрләрендә шул укып үстек. Һәм менә без бүген Мәҗит Гафуриның музеенда булдык. Һәм шунысы шатландыра. Монда музей буш булмау һәм монда балалар булуы. Бездә ел сайын Гафури укулар үткәрелә. Менә быел да ул зур булып, анда шулай ук төрле милләт вәкилләре катнашып, ул бөтен республика күләмендә генә түгел, анда бүтән Россиянең бүтән төбәкләреннән дә килгән балалар катнашлыгында шундый чаралар узды. Мәҗит Гафуриның туган авылында урнашкан заманча төзекләндерелгән музейга кергәч тә таң каласың. Никадәр бай материал тупланган биредә. Әдипнең балачак хатирәләреннән алып, гомеренең соңгы көненә кадәр булган хәлләр хакында эчтәлекле итеп Рәсилә ханым сөйләде. Мәҗит Гафури үзенең хатирәләрендә шулай дип яза. Мондай бит инде электричество булмаган ул вакытта, кулланырга туры килгән ошондый сыра шәме менән. Мәҗит һәр вакытта ла мин ошондый сыраны күп итеп бия торгайным ди, аны корыта торгайным ди. Адактан йыйып, инәймен атайымны йоклап китәләр ди. Шул вакытта мейсең башына менәм дә, мин ошондый сыра шәме яндырып, шуның яктыһында һәр вакытта языша торгайным ди. Музейда әдипнең каләмдәш дуслары, чирдашлары белән төшкән сурәтләре, уртак иҗади җимешләрнең нөсхәләре саклана. Мисал өчен, Габдулла Тукай белән дә алар яхшы таныш булалар. Язмышларында да, иҗатларында да уртак яклары бар шагыйрьләрнең. Яшь гомерем шигырендә ата-анадан мәхрүм булып калдык ятим, шулай да башкалардан булмадык ким дип яза Мәҗит Гафури. Әйе, икесе дә ятимлек ачысын татыган, әмма яшьли әдәбият мәйданында балкып чыккан әдипләр алар. 1912 ел яз. Шул тиким аяз матур көн. Шул көндә безнең Башкортстанга Өфө калаһына Габдулла Тукай килә. Ике шагыйрь Өфө калаһында сорашалар. Мәҗит Гафури шул тиким олы кунакты үзенең өенә сакыра. Хатыны Зөһрә ханым кайтты. Зөһрәкәй, һиңә мин зур кунакты алып кайтам, әзерләнеп тор. Мәҗит Гафури унан алда күршеһе Абдрахман бабайдан үзенең пальтоһын аттыра, базарга алып барып. Шул аксага кунакты каршы алырга була бит инде. Ләкин Габдулла Тукай ниңәлер оялыпмы? Дус. Мәҗит дус. Гафу ит, мин бара алмайм. Икенче юлы бармын ди. Ошо ике язысының осрашуы, һуңгы осрашуу була. Көтмәгәндә кайгы салды безгә бу көндә фәләк.
Әй, сөйекле яшь шагыйркәй, син югалдың иртәрәк. Тар күреп бу шикле тормышны үзенең башына, кайтты ул мәңгелеккә, инде үз Алласына. Гали рухың бу түбән дөньяны һич тиңсенмәде. Тик бүтән дөньяга китте, ул бөтенләй үлмәде. Үлмәдең син. Чөнки бу көн һәр татар күңелендә син. Бетмәдең син, һәр кеше сүзендә син, телендә син. Һич вакытта чыкмас истән монда кыйлган эшләрең. Һәр вакыт сөйле бу кылыр бар күңел җимешләрең. Син сөеклесең. Сине шулай сөя һәр бер татар. Сиңа каршы ихтирам һәр бер татар күңелендә бар. Югалуың бик зур авырлык. Һәммә безгә син әрәм. Бар кешеләрдән дә артык. Мин җылыйм, хәсрәтләнәм. Зифа каеннарның яфраклары төз наратлар белән серләшә. Монысы инде Мәҗит Гафури исемендәге парк манзарасы. Әдипнең истәлегенә дип ачылган ял итү урынында табигатькә хозурланып, чишмә суларыннан авыз итәргә мөмкин. Мәҗит Гафури иҗаты инде кичкенәдән үк таныш. Чөнки мәктәп елларында аның иҗатын бик яратып укыдык. Артист булып киткәч инде гастрольләргә күп тапкырлар килгән туры бу якларга инде. Инде минем шушы якларда төпләнеп калды бер туган инем. Аның янына еш киләм. Килгән саен менә шушы авылга сугылып китәсе килә, Мәҗит Гафурины күрәсе килә. Һәйкәлем булса да, халкым булса да бик матур, бик ягымлы як. Менә күңелгә бик ошый. Халкы өчен иҗат иткән, дуслык кадерен белгән Мәҗит Гафури тормышта да үзенең гадилеге, эчкерсезлеге белән аерылып тора. Беренче урынга үзенекен түгел, кеше мәнфәгатьләрен куйган шәхес әдәбият аша халык күңеленә үтеп керү, ялкынлы каләме белән авыр вакытларда ярдәм итүне үзенең бурычы итеп тоя. Минең өләсәем менән Мәҗит Гафури ике туган булгандар. Нәнәем 1879 елга ине. Мәҗит Гафури 1882 елга булгандар бит инде. Нәнәем миңа һөйләгән вакытларында әйтәйне Мәҗит абзый итеп әйтә торгайны. Мен әйтәм, нәнәй, ниңә алай итеп әйтәң? Ул бит синнән бәләкәйрәк. Нәнәем әйтәдер, юк, алай ярамай, ул бит ул укыган кеше. Мин аны олылап әйтәм ди торгайны. Бик йомшак күңелле булган, көләкәс йөзле булган. Яшь вакытында бит инде ана шул ат өстенә менеп маташканда, тай өстенә менеп маташканда шәйән малай була бит инде ул. Йығылып, аяғын һындыра бит ул. Зөһрә ханым пианинода уйнай торган ине, йырлай торган Гафури. Шуннан инде күңелләре бик йомшап киткән вакытта аяккаем юк шул дип бик елай торган ине. Халык язмышы өчен борчылу Мәҗит Гафуриның иҗатында кызыл җеп булып сузылып бара. Шагыйрь үзенең шәхси кичерешләренең иң авыр минутларында да халыктан ваз кичми. Үзен газап чигүче халыкның бер вәкиле итеп тоя. Халык белән мондый тирән рухи бәйләнеш аңа иҗатын үстерү өчен иксез-чиксез ярдәм биреп тора. Шиксез ватанчы мин. Совет иле булу шарты белән ул ватан. Советларга дошман кеше, миңа дошман. Әгәр булса да атам. Әйе, аның әсәрләре патриотик рух белән сугарылган. Иленең тугры улы Мәҗит Гафури моны үзенең бурычы итеп тоя. Шул нисбәттән татар һәм башкорт совет поэзиясенең прозасының үсешенә зур өлеш кертә.